Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында 4-5 гыйнвар көннәрендә жюри тарафыннан иң яхшылар дип табылган 7 коллектив чыгыш ясады. Нәни тамашачыларга алар төрле әкият тамашалар тәкъдим иттеләр. Елда балалар театр коллективлары арасында конкурс оештырыла. Быелгысы инде театр балаларга дип аталайды. Һәм конкурс кысаларында безнең иң яхшы чыгыш ясаган коллективлар, алар инде район мәдәният йортында үзләренең әсәрләрен сәхнәләштерү мөмкинлекләре алалар. Елдан-ел балаларның таланты үсү, сәхнәне яратулары, үз рольләрен шуның кадәр матур иттереп башкарулары безне сокландыра. Балаларның чыгышларын карарга өлкәннәр, әти-әниләр дә килгән иде. Кызым шул бик беренче класстан инде менә укырга килүдән шул спектакльләрдә, концертларда катнаша, бик яратып катнаша. Вот менә кызымның ничек выступать иткәнен менә карыйсы килеп менә килдем. Иске Вәрәш мәдәният йорты директоры Айгөл Ганиева җитәкчелек иткән Асыл Яр театры җиңүчеләренең берсе. Biz үзебезнең Иске Вәрәш мәдәният йортында эшләп килүче Асыл Яр балалар театр коллективы белән инде икенче ел рәттән әлеге фестивальдә, театр фестивалендә катнашабыз. Тәрбияви тематик дигән номинациядә җиңү яуладык. Быелгы спектаклебез Су әбисе нигә елый дип аталган иде, Кадрия Мустафинаныкка. Яңа Карамалы авылы мәдәният йорты Кояшкай балалар театры белән Шалкан әкиятен сәхнәләштергән. Бу әкиятне инде без куяр өчен бик узак әзерләндек, чөнки безнең коллективта авылдагы балалар гына түгел, авылдан читтә яшәүче, авылга кайтып әбиләренә кунакка кайтучы балаларны да җәлеп иттек һәм бергәләшеп менә бик матур Шалкан әкияте тудырдык. 2 көн дәвам иткән тамашада Крәш-Шуран, Мәлләтамак, Яңаусы, Баланлы, Иске Вәрәш, Яңа Карамалы, Михайловка авылы мәдәният йорты, балалар театрлары төрле номинацияларда җиңүгә ирештеләр. Аларга мәдәният бүлеге дипломнар һәм тамчы йөзү бассейнына сертификатлар тапшырды. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.